Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Якындагы 40 минутны безнең белән бер компаниядә зәвыклы клиплар карап, ошаганнар өчен тавыш юллап, һәм җырчылар турында кызык-мызыклар тыңлап үткәрергә киңәш итәм. Чөнки TNTV каналында клиплардан гына торган топ клип парады старт ала. Ата дәвамында сездән турышлык һәм кайсы бер клипларга карата пассивлык табылды. Хыш югы икесе өчен дә зур рәхмәт. Беренчесе яраткан клипларыгызга югары позицияләр бүләк итсә, икенчесе бер клипны озатып, яңа премьерага безнең хит-парадта ишекләр ача. 4 ай дәвамында безнең хит-парадта югары баскычларда булып, тамашачылар тарафыннан озак вакыт игътибар үзәгендә булган игъзат кызлар Рамиля белән Разиля Батыровалар һәм аларның бар ул клиплары белән без бу атнада сау буллашабыз. Ә кызлардан яңа матур клиплар көтеп калабыз. Юкам юк дисәң дә Алмашка яңа клип килә. Сез уңайыннан әлеге җырчыны һәм аның җырын сез яхшы беләсез. Юк, безнең хит-парадта ул инде бер клипы белән катнашкан өчен генә дә түгел. Хәтта бик сөйкемле булган өчен генә дә түгел. Ул дөрестән дә популяр җырчы. Каршы алыгыз янәдән Лилия Муллагалиева һәм аның инде моннан 10 ел элек чыккан, үзе бик яратып башкарган һәм дә яңа сулыш өрелгән, ишетәмсең җырына төшерелгән өр-яңа клипы. Димәк, яңа клип диңгез, кымлык һәм әлбәттә мәхәббәт. Карыйбыз һәм тавышлар юллыйбыз дуслар. Күзләремә бәлкем карарсың, җанымы тулы якты икәнлеген, күзләремә карап аңларсың. Ишетәмсең, сиңа атап җырлыйм, бәхете булып кершиемә. Җәй уртам да язны өмет итмим, бик азга да күңелем сөенә. Жаннар арасын җырымны син бары тик ытып кал, җырым аша килеп табарсың. Китә калсаң арайрак димә, шикләп булмый. Жаннар арасын җырымны син бары тик ытып кал, җырым аша килеп табарсың. Сафлык булып керсәң акыйма, мәңге тугры булып көтәрмен. Ишетәмсең, сиңа атап җырлыйм, иркәләрмен, шашып сөярмен. Шатлыкларың белән янармын да, кайгы килсә бергә көярмен. Китә калсаң арайрак димә, шикләп булмый. Жаннар арасын җырымны син бары тик онытма, җырым
Атна башында ТНТV каналының ВКонтакте сайтындағы рәсми түркімінде супер сүйінішлі хәбәр барлыққа келді. Анда былай деп жазылған. Бүгін күпләрнең яраткан җырчысы Иркә 2нче тапкыр әни булды. Әминә иртәнге 5 сәгать 20 минутта туды. ТНТV телеканалы Иркә белән Артурга кызларын тигезлектә, тынычлыкта, моллыкта һәм мәхәббәттә үстерүләрен тели. Иркә, син молодец дип язылган анда. Менә ичмасам яңалык, хөрмәтле дуслар. Клиплары 9нчы урында гына булса да, кәефләр барыбер яхшы. Ә инде бу яңалыктан соң тавышлар саны да арта төшер һәм алдагы атнада клипның урыны да югарырак булар дип өмет итеп калабыз. Ялқынан яралған, нұр болып таралған, неден соң не güzel қатын қыз. Аңласаң синяны, аңларсың дүнияны, өтмәсләр өмірің кеш ялғыз. Hürmetle başıyım, karşına min kilem, böyle gitem şuşu güllerini. Şad bulsun küngelin, atsın güzel dağlar, yemletip gileşek günlerini. Rahmet güne diyem, yılmaya Tarmaşlarını güller itik biz. Yaşayan da jırlap, birge gülüp oynap, bik tiz kilmez bizge mаңlak güzellik, makrılık, ulusu batırlık, hürmetler yaşıkşı dostlarını, alınıp alalar, keşine keşile güzellik, makrılık, ulusu batırlık, hürmetler yaşıkşı dostlarını, alınıp alalar, keşine keşile yangırattık bu dertli jırlarını. Güzellik, makrılık, ulusu batırlık, hürmetler yaşıkşı dostlarını, alınıp alalar, keşine keşile yangırattık bu dertli jırlarını. Güzellik, makrılık, ulusu batırlık, hürmetler yaşıkşı dostlarını, alınıp alalar, keşine keşile yangırattık bu dertli jırlarını, yangırattık bu dertli jırlarını. Эльвира Нәғимова соңғы вакытта телефонын бик сирәк ала. Шуңа күрә аның белән элемтәгә керә алмагач, ире Руслан Керимуддинов миңа аның хәлләрен сөйләп китте. Үзең беләсең бит инде, баланың йоклый торган гадәте бар дип шаярды ул. Эльмира исә көне-төне улыбыз белән 1000 генә эшләп йөри. Концертлар куям, тамашачы күңеленә моңлы җырлар аша юл салам дип лирикага бирелде Руслан. Алтын бөртегем клибында Эльмираны да, Русланны да күрергә була. Һәм алдагы баскычта нәкъ менә әлеге җырлы гаиләнең алтын клиплары.
Hürmetli dostlar, grip yuqtirib bir aratma işten, yeyse okudan yol itib yotib qana turasınız kilemi. Oksana Dmitriyevaның хәлен белергә барыгыз. Grip virusu iyәрми калмаска тиеш. Шулай да авырып ятырга вакытыгыз булмаса, маска киеп булса да Оксанага җиләк җимеш, бигрәк тә гранат илтеп кайтыгыз. Ә инде авылдан килсәгез, сөт, йомырка һәм йоннаски. Оксана үзе ширләп торгангамы, бу атнада клибы да әллә ни искә күтәрелә алмады. Урта тирәдә генә йөреп тора. Ә без Оксанага сәламәтләнүен теләп калабыз. Min köklerden seni sıradım, kök yüzünden yaktı yıldız uçtu. Sen kilesin deyip yuradım, min köklerden seni sırab aldım. Yaratırman yürek dallanışı, barı silahına tapınırman. Kökler üzüne algan işi, barı silahına tapınırman. Kökler üzüne algan işi. Yoravlarım boşqa gitmediler, yıldız gibi kildin yaktırıp. Suyuq azapların sağışın yuğup, suyunişlerimni arttırıp. Min köklerden seni sırab aldım, yaratırman yürek dalgan işi, barı silahına tapınırman. Kökler bizni üzüne algan işi, barı silahına tapınırman. Kökler bizni üzüne algan işi. Yarsulardan şaşkan hisni tıyıp, yumuşak nurlar siptin yanıma. Şifa bulup kirdin köngülüme, deva bulup tamdın canıma. Min köklerden seni sırab aldım, yaratırman yürek dalgan işi, barı silahına tapınırman. Kökler bizni üzüne algan işi, min köklerden seni sırab aldım, yaratırman yürek dalgan işi, barı silahına tapınırman. Kökler bizni üzüne algan işi, barı silahına tapınırman. Kökler bizni üzüne algan işi. Студент кыз Гүлнар Шакированы әлеге сессиясы шул кадәр ардырган ки, алар гаиләсе белән Мисырга очырга җыеналар.
Гүлназ анда рәхәтләнеп диңгездә кыйынып, кымлыкта кызынып, тулайым релаксациягә бирелергә чыена. Ә бу көннәрдә ул мөгаен чемодан җыядыр. Кара күзлек, купальник, бака тәпиләре һәм Гүлназ үзе. Кызык, мәшинәләрен кая калдыралар икән? Әлегә аны клипта күрергә була. Алдагы баскычта Багалмам клипы. Аралаша торгач, беренче бишлеккә дә килеп җиткәнбез. Билгеле булганча, кешеләрнең йоклау режимы буенча ике төргә бүләләр. Тургайлар иртә ята, иртә тора, ябалаклар соң ята, соң тора. Ә менә Лилияна Газизова берсенә дә керми. Мин өченче төр, тукран. Һәм минем аркада тургайлар соң ятарга, ә ябалаклар иртә торга мәҗбүр булалар ди. Кыскасы, Лилияна үзе дә эшли, башкаларга да йоклап ятырга ирек бирми. Молодец. Тагын ни дип әйтергә була инде бу чиракта?
koyasın sin. Sin, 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 manglı jırım sin. Yazı koyasın sin, minim bəxit kışım sin. Sin, minim bəxit kışım sin. Sin, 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 manglı jırım sin. Yazı koyasın sin, minim bəxit kışım sin. Sin, minim bəxit kışım sin. Sin, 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 manglı jırım sin. Yazı koyasın sin, minim bəxit kışım sin. Hit paradının 4-cü pozisiyasına da көз салыйк әле. Узган атнада бронза медаленә ия булган Сөмбел Билалованың "Минем күңел" клибы бу атнада да фаворитлар белән бик нык ярышты. Бер алга чыкты, бер арттарак калды. Әллә бу активлык Сөмбелнең Мәскәүгә китеп баруы белән бәйлеме? Әллә инде сәбәпләр башка? Ни булса да, Сөмбел сезгә рәхмәтле. Ул сезгә Рәсәй башкаласыннан кайнар сәламнар юллый. Бәлки әле икенче кайтканда Мәскәүский конфетлар да алып кайтыр. Yıldız güzelep kökке üreler. Yaxşı sözüge küleşişime kibik. Qata deşsen yeşke kümeler. Minim küngel gül şeşkedey nazlı. Aşı yarga tugele. Minim
şeşkedey nazlı aşı jildey qatı demesin salqın sözler bilen deşe kurma saqla bir qirav demesin salqın sözler bilen deşe kurma saqla bir qirav demesin Minem ko'ngil gul shashganay nazlı Oshi jilday qoqib demaksin Salqin so'zlar bilan dasha ko'rma Saqla bir qirov demaksin Salqin so'zlar bilan dasha ko'rma Saqla bir qirov demaksin Saqla bir qirov demaksin Шулай итеп призлы эшлеккә дә килеп җиттек. Илшат Валиевның «Хаман яратам» клибы атна башында бик сүлпән рәвештә генә старт алды. Мин хәтта моңа бераз аптырап та калган идем. Әмма атна уртасына таба ул хәл җыеп алга ыргылды. Әлбәттә сезнең ярдәм белән дуслар, сезнең тырышлык, сезнең мәхәббәт аңа күп атналар дәвамында беренчелектә булырга ярдәм иткән иде. Һәм ул бүгенге нәтиҗә өчен дә сезгә бик рәхмәтле. Sakine canımda eğer yekilse sina korkыныş haber min yürgen yaktan yırak yıraktan ışana görme haman yaratan Aşığa kurma, yalğıştan saklan Haman yaratam, haman yaratam Yıldızlı ayaz kugengini eğer Ağır bulutlar kaplap gitseler Karşı isken jil kaplansa
aklama berük Olu hislerini aklama berük Uzar ömürler akkan su gibi Ömür bir güne süyümen gelik Uzar ömürler iskencil gibi süyümen gelik süyümen gelik Bir şey görmez ağıştamınla Canımda tiksin, tiksin canımda Başığa görme yalgıştan saklan Haman yaratam, haman yaratam Haman yaratam, haman yaratam Мактаулы икенче урын жамагат. Безнең хит-парадка кергән премьераларның беренче атнада ук биек позицияләргә күтәрелүе гадәткә кереп бара буга инде. Бу безнең телевизор караучыларыбызның, ягъни сезнең яңа клипларны бик яратуыгыз, аларга аерым игътибар бирүегез турында сөйли. Менә шуңа күрә без сезгә атна сайын яңа клиплар тәкъдим итәбез дә инде. Ә узган атнада топ клип хит-парадына премьера булып кергән Зәйнәп Фәрхетдинованы бүгенге мактаулы урыны белән тәбрик итәбез. Кыяшыга күкләр
Һәм ниһаять бу атнаның лидеры. Әлеге клип өчен җан атучылар атна дәвамында аеруча тырыштылар. Афарин. Без җырчысы турында да бер-ике сүз әйтеп китик. Җырчы Гөлназ Батталованың Twitter микроблогында шундый юллар бар. Минем бүген операция юлы белән тишемне алдылар. Һәм 2 тапкыр тиктеләр. Ятам иде, шишкән яңагыма боз куеп дип язылган. Дөрестән дә Гөлназның тишен алганнар, ләкин хәзерге көндә инде хәле бераз яхшырган. Яхшырмыйни, аның бит бик җаваплы вакыты. Ул Мисс Татарстан конкурсында катнаша. Гөлназ, сиңа шугалакка барырга кирәк. Анда менә боз җитәрлек, тиш өчен инде борчыласы юк. Шаярам әлбәттә. Уңышлар сиңа һәм синең клибыңа. Кайдасың ул сөю, кайдасың минем хыялым. Төшемдә мин аны тапкан идем. Тик уяндым, син һаман йөрәктә балкыйсың, сузылды сиңа кулларым. Хыял көч бирә, юллар үтәргә. Син чакыр мине, керсә сагыш күңлеңә. Син чакыр мине, давалар аша үтәм. Калдырма мине, синсез йолдызлар сүнә. Күз яшем җитмәс, югалтсам әгәр. Сырларымны шишеп сөйләдем җылы җилләргә. Нур сибеп үсеннәр йөрәгеңдә. Гөлләр булып, син ярым яшисең кай җирдә. Төшемдә күрдем без бергә. Риза көтәргә. Сине мәңгегә. Син чакыр мине, керсә сагыш күңлеңә. Син чакыр мине, давалар аша үтәм. Калдырма мине, синсез йолдызлар сүнә. Күз яшем җитмәс, югалтсам әгәр. Син чакыр мине, керсә сагыш күңлеңә. Син чакыр мине, давалар аша үтәм. Калдырма мине, синсез йолдызлар сүнә. Күз яшем җитмәс, югалтсам әгәр. Син чакыр мине. Син чакыр мине. Калдырма мине, синсез йолдызлар сүнә. Күз яшем җитмәс, югалтсам әгәр. Кайдасың ул сөю. Шуның белән топ клип кит парады бүгенгә тәмам. Хөрмәтле телевизор караучылар, топ клип ярышында катнашкан клиплар сездән ярдәм көтеп кала. Чөнки аларның хит парадта җиңүе һәм төшеп калуы бары тик сездән тора. Шуңа күрә сайтыбызга кирип һәм SMS аша тавышларыгызны юллагыз. Күбрәк SMS тавышлар юлларга тырышыгыз, чөнки бер SMS ул интернет тавышка тәңгәл.
Барыбызга да күңелле яллар теләп, бүгенгә мин сезнең белән саубулашып торам. Исән сау! Син бүтәннәргә һәм үз-үзеңә ошар өчен киенәсең. Син стильле киемнәр сайлыйсың. Синең уйларың, хыялларың артыннан оча. Үз-үзеңә ышанычың артсын дисәң, Санфа кибете синең өчен. Ир-егетләр өчен үз киемнәренең, аяк киемнәр һәм аксессуарларның киң сайлау мөмкинлеге. Санфа XL 3-нче этаж, модный размер.